Бүтін Россия туған тел форумы қысаларында бір юлы бірнеше шара узды. Алар арасында ең зурысы һәм мөһиме татар теле һәм әдәбиятыннан халыкара олимпиада. Ул 2012 елдан Татарстан президенты ярдәме белән оештырыла. Залда һәм онлайн элемтәдә үз теленә һәм мәдәниятенә битараф булмаган яшьләр. Аларны президент сәламли. Без һәммәбездә үзебезнең милләтебез турында уйлыйбыз. Гореф-гадәтләребез, киләчәгебез турында уйлыйбыз. Әгәр дә менә шундый актив яшьләр булмаса, безнең телебезнең, безнең киләчәгебез юк. Безнең өчен бу иң зур бәя. Менә сез монда, без бергә һәм сезгә бик зур рәхмәт. Уңышлар сезгә. Татар теле һәм әдәбиятыннан халыкара олимпиада Казанда 4 көн барды. Егет-кызлар татар теле һәм әдәбияты, татар халкы тарихы буенча биремнәр үти. Һәр катнашучы Татарстанга багышланган проектын яклый. Төрле экскурсияләрдә катнаша, театрга йөри. Бик сагынышканбыз, чөнки узган ел без бу олимпиаданы уздыра алмадык. 507 катнашучы, шуның 150-се Россия регионнары, 279 катнашучы безнең Татарстан балалары һәм инде чит илдән катнашучылар бүтән елдан аермалы буларак, алар инде быел безнең катнаштылар онлайн форматта. Олимпиаданың җиңүчеләре! Катнашучылар арасында 77 призер, 20 җиңүче билгеләнде. Төп бүләк гран-прига 3 кеше лайык булды. Аларга бүләкләрне Рөстәм Миңнеханов үзе тапшыра. Чит ил катнашучылар арасында җиңүче Сан-Францискодан Нури Чопан оглы. Нури бүген безне онлайн сәламләде. Ерак җирләрдә яшәсәк тә, үз телебездә аралашабыз. Яшәсен туган телебез, матур телебез, тел белү зур бәхет. Нуриның әнисе Казаннан Америкага 90-нчы елларда күченеп киткән. Әтисе исә Япония татары, Америкага Токиодан күченә. Шунда дөньяның 2 континентында туып үскән татар егете белән кызы гаилә корган. Бүген аларның уллары халыкара олимпиада җиңүчесе. Россия төбәкләреннән катнашучылар арасында гран-при иясе Айнур Сабирҗанов, ул Чувашия егете, Батыр районыннан. Минем генә җиңү түгел, бу минем укытучыларымның, әти-әниемнең һәм барлык милләттәшләремнең җиңүе. Татарстаннан катнашучылар арасында җиңүче Әгерҗәдән Гөлназ Мөэминова. Татар теле ул минем өчен тормышымдагы иң кирәкле әйбер. Ул минем туган телем, ул минем әткәм, әнкәмнең теле. Мин киләчәк тормышымда татар теле белән бәйлисе килә, ИФМКга укырга керәм. Елга олимпиаданың аерым бер мәгънәсе бар. Ул туган телләр елында узды. Туган телдән дә мөһим әйбер юклыгын бүген катнашучылар җыр белән дә дәлилләде. Тел үсештә моны яшьләрнең туган телдәге җырларны төрле стильләрдә башкаруы да күрсәтә. Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.